Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар, тапшыруыбызны башлыйбыз. Студиябызда бүген бик тә кадерле һәм көтеп алган кунак бар. Ул Татарстанның халык артисты Зөлфия Вәлиева. Хәерле көн. Хәерле көн, исәнмесез, бик зур рәхмәт сезгә. Без сезне үзебезнең студияда очратуга бик шатбыз һәм инде бик тә күңелле вакыйгалар уңаеннан очраштык. Сәбәбен әйтикме? Күңелле микән ул? Күңелледер инде. Туганбыз ич. Аллага шөкер. Юбилеем якынлаша. Шуңа күрәдер индеме? Һәм инде Зөлфия ханым, менә сез интервьюларыгызда бер вакытта да яшегезне яшермисез дип күрдем. Шуннан да шулаймы ул? Артистлар бит инде гадәттә яшьләрен алар ничектер яшерергә тырышалар. Хәзерге заманда бит бер нәрсәне дә яшереп булмый, Раил. Ничек кенә тырышсаң да яшереп булмый. Элек безнең борынгы актрисалар, мин беләм, хәтта паспортта елларында үзгәрткәннәр, 5 елга, 10 елга. Исемнәрен әйтеп тормыйм, но мин аны төгәл беләм. Хәзер менә шушы интернет заманасы, бөтен нәрсә ачык, ярылып ята. Яшереп булмый берне дә. Шуңа күрә күпме яшерсәң дә ул барыбер тишеләчәк. Паспорттагы сан ул бер хәл, менә күңел белән сез ничә яшьтә? 23-тә. Нишләп шундый сан? Белмим, менә үзем дә белмим. Менә гел аптыраган, яшь барган саен 30-га җиткәндә дә әйтәм, караль, миңа менә 30 тулды, күңел нишләптер 23-тә. Менә ул сан кирип калган ул минем оңыма. Шуңа күрә хәзердә шулай. 23 яшьтә сез нинди идегез? 23 яшьтә мин нинди идем? Мин эзләнә идем, мин борчыла идем. Уже борчыла башлаган идем инде 23 яшьтә. 23 яшьтә мин укырга кердем, артистлыкка. Мин бит аңа хәтле музыка училищесында укыган идем, әйме? Мин бит музыка белән бармакчы идем, музыка белән укытучы булырга әзерләнгән идем, хоровой дирижер. Укыдым мин шундый бүлектә. Әмма дә ләкин менә шул музыка училищесын тәмамлаганда без матур гына шундый спектакль кебек, капустник шикелле әйбер оештырдык кызлар белән, үз группадаш кызларым белән. Һәм шунда мин ничектер җиңел генә 4 роль уйнадым. Өйдән киемнәр алып килдем, әнинең парикларын, гәрәбәләрен, бөтенесен киендереп, үзем шундый спектакль оештырдым. Һәм ул миңа авыр түгел иде. Аннары шул ук елны безгә бик сәер кеше килә иде училищега, әйме? Гата абый Нуруллин. Аннары гына белдем мин ул халык артисты икәнлеген, һәм ул Тинчурин театрыннан килеп йөргән икән безгә. Җырчыларга укыта иде ул театр белемен, театр осталыгы дәресләре кертә иде. Ә безнең музыка училищесының ишекләре, алар шундый пыяла аша үтә күрмәле күренә. Мин үтеп киткән саен карый идем дә әйтәм, ниндидер сәер кеше кулларын булгый, нәрсәдер аңлата. Ул яшьләрне мин беләм, без бергә укыйбыз. Параллель рәвештә мин хоровойда укысам, тегеләр җырчылар. Ул җырчылар арасында бар иде, беләсең кем? Раниф исемле җырчы, фамилиясе Раниф кем әле белмим хәзер. Гөлнара Тимирҗанова, Виль Усмановлар, менә бөтенесе училищеда укыган җырчылар, шул төркемгә кереп укып йөрделәр инде театр түгәрәгендә. Мин керәм дә бер вакытны ишекне шакыдым да, башымны тыгып әйтәм, ярыймы тыңлап утырсам. Кереп утырдым да карый башладым, күзәтәм. Гатабы ниндер спектакль куялар. Җөмләләр, ниләр спектакльдән сүзләр өйрәнәләр инде, ул әйткән була, менә моны булай әйтергә кирәк, мондай интонация белән әйтергә кирәк, эмоциялар. Мин карап утырам, мин сеңдем, мин шумдым, шул дөньяга шумдым да, әйтәм, Гатабы, әйтәм, миңа да бер роль булмас микән дип, музыка училищесында без спектакль куйдык. Миңа кичкенә генә бер роль бирделәр. Кайсы спектакль иде бу инде? Зөбәрҗәт адәм баласы. Зөбәйдә адәм баласы, әйе. Кем ул? Шәриф Хусаин бугаймы? Шәриф Хусаинның Зөбәйдә адәм баласы. Мин анда ниндидер җилбәзәк бер кызны уйнадым. Әмма дә ләкин шул спектакльдән соң булган алкышлар шуның хәтле күңелемә сеңеп калды. Мине яраталар дигән хис туды күңелдә. Ул шундый рәхәтлек бирде миңа. Миңа Гатабый шул спектакльне куйганнан соң репетициялар вакытында ук Зөлфия, сине Тинчурин театры көтә дигән җөмлә җибәрде. Шундый сүз әйтте ул миңа. Мин ул сүзне аңламаганмын. Мин әлбит белмәгән идем, шул театр өлкәсенә барам дип. Мин хәтта беләсеңме, менә кызык хәл. Музыка училищесында укыганда Жуковский урамында, бер почмак борылып кына Горький урамында театр барлыгын белмәгәнмен. Казанда туып үскән кеше буларак. Казанда. Чөнки ни өчен мин Казан кызы, без әтиләр нишләптер күбрәк Камал театрына йөриләр иде, Камал театрыннан алып кайталар иде. Программалар, фотографиялар, журналлар, шундый артистлар турында. Мин аларны өйрәнә идем, карый идем. Шуңа күрә мин
нишләптер менә Тинчуринга бар. Ул бит вакытта Тинчурин анда түгел иде. Раил. Тинчуринның бит юк иде бинасы ул вакытта. Алар бит күчмә театр иде. Алар йөриләр иде Татарстан буйлап. Шуңа күрәдер инде. Бу хәзер әйтәм, бу 91 ел театр бинаны алды 90-нчы елларда, 87-дә, 87-дә бугай. Шулай итеп, менә Гатаби Нуруллин безнең театрның танылган әйбәт шундый халык артисты Гатаби Нуруллин. Ул инде менә ул дип уйлыйм мине. Юлдан яздыручы. Тормышта хәлиткеч рольне уйнаган, бик кызык килеп чыккан бит әле бит. Гөлнара Тимерҗанова, Вил Усмановлар, алар менә шулай театр юнәлешендә укыганнар, ләкин эстрадага киттеләр. Равил Булатов дигән кеше бар иде. Безгә Туфан абый килә иде. Миннуллин шул театр түгәрәкләренә спектакль куйганда музыка училищесында. Менә сезнеке киресенчә булган, әйме? Эстрададан театрга. Мин, Раил, беләсеңме, мин бит башта театрга кердем укырга. Театрга укырга кердем дә мин шул ук елны, мин училищены тәмамлаган елны, безнең Тинчурин театрына махсус курс җыелды. Театрга алынды Рашид Загидуллин, безнең баш режиссер булып эшләгән Рашид Загидуллин, ул җыйды курс. Менә шул махсус безнең театр өчен җыелган курска кереп киттем инде мин. Имтиханнар биргәндә, мин башта бит имтиханны бирдем консерваторияга. Мине укытучыларым, минем остазларым, музыка училищесындагы остазларым, алар бит мине әзерләделәр консерваторияга укырга дип. Хәтта мин консерваторияга барып, Казачков Семен Абрамович дигән профессор да мине тыңлады. Ул, мин анда җырладым, дирижировать иттем. Бу миңа шундый сүз әйтте. Менә быел минем сопранолар китә хордан. Без сине алырбыз дигән ул миңа инде ышаныч бирде дә. Мин уже ул, беләсеңме, ул этапны узган кебек булдым. Теге, мине монда алалар икән инде. Миңа кызык түгел уже. Миңа каядыр үземне сынап, алалармы, алмыйлармы, булдырырмын микән, юк микән, монда уже ни бирделәр. Алабыз диделәр. Миңа бит инде ни? Ышаныч бар. Һәм мин хорда җырлап, 4 ел хорда җырлап, мин инде, беләсеңме, инде бер адым ясап, хордан чыгып, үземдә берәр нәрсә күрсәтәсем, җырлап күрсәтәсем, үземне дөньяга танытасым килә башлады. Менә шундый хис белән әйтәм, хәзер консерваторияга керсәм, хорда тагын басып торсам, 5 ел минем әйтәм, мөмкинчелек булмаячак андый. Үзем чыгып, ниндидер сольно нәрсәдер җырлап, ниндидер роль уйнау. Шуңа күрә мин качтым. Менә бер интервьюгызда сезнең инде махсус белемегез була торып та бит, шушы юнәлештә инде күпме дә тәҗрибәгез була торып та сез үзегезне җырчы санамыйм дигәнсез. Бүген бит инде менә бер җыр белән ишетелсәләр дә радио телевидениедан үзләрен бик зур җырчылар итеп сынаучылар бар. Минемчә, Раил, һәр кешенең, беләсеңме, хакы бар. Үзен дөньяга үзен танытырга үзенең сәләте белән. Менә ул үзе шулай бәяле икән, үзен шулай бәяле икән, мин чыга алам, мин җырлый алам, мин халыкка күренәсем килә, минем халыкка җырлыйсым килә дигән сүз. Аны бит берничек тә гаепләп тә булмый, ул кешене туктатып та булмый, ярамый. Чөнки кешенең аның шулай ичке дөньясы, ичке сәләте, таланты шулай итеп ташып тора. Ул аны булдыра алмый. Шуңа күрә әйтәләрдер инде, уйнамыйча, җырламыйча булдыра алсаң, син башка эш белән шөгыльләнәң. Булдыра алмасаң инде алга. Менә сиңа юллар ачык, җырла. Әмма дә ләкин тәнкыйть сүзләрен дә ишетергә мөмкин. Мин үземне, Раил, эчтән тәнкыйтьлим. Менә шундый бер кимчелек микән инде ул минем. Мин үзем теге җырлар да, минем бит җырлар авторы мин. Зөләйләдә дә берничә җырым бар минем, Зөләйлә белән бергә җырлаган. Кирип китте. Хәзер менә Кычтук спектаклен чыгардык. Анда 5-6 ария, 5-6 җыр, музыкалар бөтенесе минеке. Әмма дә ләкин бүгенге көнгә хәтле мин уяла иҗат итәм. Мин бит композитор түгел, мин бит профессионал композитор түгел. Бүгенге дөньяда менә әз генә булса да шушы менә спектакль белән җырлар Кычтукта җырлар яңгырый, миңа килеп әйтәләр, кемнең җырлары, нинди матур җырлар бу дип. Мин әле башта әйтмим минеке дип, мин башта стыңлыйм, әйтәм, ничек бәяләрләр икән, тәнкыйть булыр микән, уша әйбәт матур җырлар диләр дә, аннары инде мактый торгач, мин әйтәм, менә үзем иҗат иткән идем шул дигән. Мин әйтәм, иштән әйтәм, кара Зөлфия, булдырасың бит, уялма. Менә бүгенге көнгә хәтле әз генә үземне тыеп, шулай тәнкыйтьләп йөрим, Раил. Үзегез белән көрәшеп яшәшәсез. Көрәшеп яшим, менә шул. Бу талант сездә ничек ачылып китте? Кайчан булды? Раил, хәзер әйтәм, бу талант беренчедән мин беренче класста укыганда, мин Казан кызы бит инде, мине музыка мәктәбенә яздырмадылар.
Мин шуңа бик каты борчылып йөрдем. Әйтәм, мине музыка мәктәбенә җинхар өчен әти-әнидән сорап үтенеп йөрим инде. Өйдә әтинең баяны бар. Ә миңа пианино кирәк. Казан кызы, ниләр, классташларым, кызларым, алар инде пианино алганнар. Әйтәм, пианино кирәк, кыйбат, алып булмый. 1 ел узды, 1-нче класста кире алмадым мин музыка мәктәбенә. 2-нче класс башланды, 2-нче сыйныфта укыйм. Сентябрь узды, октябрь, ноябрь, карасам, өйгә керәм, подъездның ишегендә язылган белдерү. Баянга җыялар, дополнительный набор баянга 2-нче мәктәпкә. Без монда менә яшибез, Юнеский битендә, Мәскәү базары янында, ә бу 2-нче мәктәп Фрунзе урамында, ул Киров районында, ераграк. Әмма дә ләкин дополнительный набор. Безнең өйдә баян бар. Минем ничектер әйтәм, әти, пианино кирәк түгел. Баянга булса да яздырыгыз мине дип, баянга әнине җитәкләп, әни белән бергәләшеп, троллейбуска утырып киттек 10 тукталыш Фрунзе урамына. Мине тикшерделәр, анда чират күбәя. Хәзер менә мәктәптә алай түгел, музыка мәктәпләрендә. Элек менә шулай торып чиратка торып, бик күп балалар, бәлки минем хәтеремдә шулай калган микән. Без коридорда утыра идек, кеше күбәя балалардан. Мине керттеләр дә пианинога аркам белән борып ноталар баса башладылар. Берне басалар, миннән сорыйлар, ничә нота яңгырый дип. Мин аптырап баралам да әйтәм, ничә. Әйтәм, бер нота иншинде. Ишетелә бит аны бит һәр кеше ишетә. Ярар, молодец. Аннары 2-не басалар да, хәзер күпме ди? Әйтәм, ничә күпме? 2 әйтәм. Ул минем өчен музыка слухы булган балаларга ул авыр түгел ул. Мин аны аңламыйдым. Хәзер генә белә башладым. Кеше менә 2 нота яңгыраганда ишетмәскә мөмкин. Ул аны 3 дип әйтергә мөмкин, 1 дип әйтергә мөмкин икән. 3-не басалар, ярар, анысын тикшерделәр. Ул заманнарда 80нче еллар бик каты гөрли иде безнең Алла Борисовна Пугачева. Миңа әйттеләр, җырлый беләсеңме диләр. Мин әйтәм, җырлыйм әйтәм. Давай что-нибудь спой диделәр дә. Мин киттем бөтен күпме беләм җырларын Алла Борисовнаның җырлый башладым. То ли еще будет. Аннары бик ярата идем. Сары чәчәк җырын нитеп кунаклар алдында да җырлый идем мин аны. Булар полный җәйлеп кичкенә генә концерт биреп алдым мин монда 8 яшемдә, 2-нче сыйныфта. Үзегезне күрсәттегез инде. Һәм шушы балаларны бит инде анда бит список буенча берничә генә дополнительно берничә генә кеше алына баянга чыгардылар. Директор кертте дә, хәзер исемлек буенча мин әйткәннәрдән калырсыз, әйткәннәрдән китәсез, афу итегез, сау булыгыз дип. Бөтенесен әйттеләр дә, минем фамилиям яңгырамады. Валеева исеме яңгырамады. Әни борчыла башлады, мине кулдан тарта, җиңемнән нәрсә дөрес эшләмәдең, нәрсәне булай итмәдең дип мине инде битәрли башлады. Без татар гаиләләрендә шулай инде теге барыбер нитәләр әзрәк балаларны. Директор әйтә, Валеева калыгыз ди. Валеевалар калалар. Безне үзебезнең генә калдырып, бу директор миңа әйтә. Ты, может, фортепиано хочешь ты или менә хор бүлегенә керәсеңме ди. Мин күземне тутырып карадым да әнигә, күз яшьләрем мөлдерәмә агыз-агызам әйтәм, икесенә дә барсың килә. Шулай итеп мине фортепианога да алдылар, хор бүлегенә дә алдылар. Мин шулай итеп 2 факультетта укып, баянга килгән җирдән хыялым тормышка ашты. Менә язмыш ди, мин нәрсә дисең инде. Фортепиано алдым, миңа пианино алдым. Менә язмыш, шулай башланып китте язмыш. Менә тәкъдиргә үзегез бүген ышанасызмы? Шундый вакыйгалар булганнан соң. Ышанам, Раил, барысы да алдан билгеле, барысы да билгеле дип уйлыйм мин. Шуңа күрә суга салсаң калкып чыгар, сиңа насыйп яр булган дигән кебек. Насыйп булган ризык тишеңне сындырып керә. Чыннан да без бит инде сезне иң беренче чиратта менә без туып үскән буын, ул барыбер җырчы буларак, Зөләйлә төркеме солисты буларак белә идек әйбәт. Аннан соң гына сезнең Тинчурин театрында эшли икәнегезне белеп алдык. Бүген бу төркем ни хәлдә? Зөләйлә төркеме ул безнең татар эстрадасында бик зур, урыслар әйтләр, явление дигән әйбер. Татарча ничә? Күренеш. Ул, беләсеңме, без менә шушы безнең Зөләйлә иҗаты белән 8нче елда 1998 елдан алсак, менә 25 ел була, Алла бирсәйме. Без бик күп яшь җырчыларга, татар җырчыларына, татар эстрадасы өчен бик зур үрнәк булып торабыз бүгенге көндә дә. Мин аны менә теге бик ни белән әйтмим, мактанып әйтүем түгел. Чөнки миңа бик күп конкурсларда, бәйгеләрдә утырырга туры килә име. Безнең репертуардагы җырларны менә ничек җырлаган без, име? Бэк вокаллары белән, бөтен стильләре белән нәкъ шулай итеп җырлыйлар. Ул теге ничек әле әсбап ниләрдә
ноталарда язылган кебек. Аны шулай җырларга кирәк дип беләләр яшьләр. Хрестоматия дип атала бу русларда. Менә хрестоматияга караган кебек, бик күп җырларны менә бездән алып, менә шулай итеп безнечә җырлыйлар. Шуңа күрә без заманында инде бик каты гөрләп алган матур группа. Бүгенге көндә без әле официаль рәвештә таркалмаган. Кызлар филармониядә эшлиләр, икесе Ләйсән Мәхмүтова белән Ләйсән Закирова. Мин театрда эшлим бит инде, әмма дә ләкин чакырган җиргә, каядыр чыгыш ясарга кирәк булса, барып җырлап кайтабыз. Матур гына улгаябыз, матур гына картаябыз дигәндәй, ләкин таралышмыйбыз, бер-беребез белән аралашабыз. Менә шулай бергә халыкны җыеп, кайчандыр хәзер бик популяр инде ретро җырлар концертлары әйбәт. Менә үзегездә бер концерт оештырырга уйлап тормыйсызмы? Бәлки ниндидер юбилее якынлаша торгандыр Зөләйләнең. Зөләйләнең 25 еллыгы, декабрь аенда 25 еллыгы. Бәлки уйларбыз әле, теләк булса, монда бит теләк тә кирәк. Илһам да кирәк, ниндидер беләсеңме, кабынып китәргә кирәк, ут булып. Без бит өчебез беләсеңме ничек тотынып тора идек. Мин шулай дип уйлыйм. Безнең кызык инде ул йолдызламәгә килсәң, мин кайвакыт аңа ышанып та бетмим. Кайвакыт туры килсә, ышанып куясың. Мин үзем Хава, безнең Ләйсән Закирова җир стихиясында туган, Ләйсән Мәхмүтова ут. Беләсеңме, менә җирдә учак яна. И Хава белән үрдереп торыла. Менә шуның белән без бергә матур итеп дәртле яшәгәнбез дип уйлыйм мин. Бүген бит инде менә продюсерлар дигән әйбер бик актуаль, һәм продюсерсыз бүген эшләүче җырчылар бик юк та әйбәт. Зөләйләнең дә заманында бар идеме шундый кешесе? Безнең андый кеше булмады. Без үзебез продюсер булдык. Үзебез иҗат иттек җырлар. Аллага шөкер. Һәм бүтән концертларны үзебез оештырып, тип-тигез эшебезгә бүлә идек әҗерендә. Аллага шөкер, шундый дус яшәдек, матур яшәдек без бер-беребезне аңлап. Менә мин алдарак кына сорап бергән идем, бу талантны ничек ачтыгыз дип, композитор булу талантын әйбәт. Сез инде музыка мәктәбен сөйләдегез, менә Зөләйләгә кергәч миңа калса тагын да ачылып киткәндер, аның өчен махсус җырларда иҗат иткәнегез булгандыр. Мин аны Раил Зөләйләгә кадәриме, нишләптер менә профессионал композиторлар алар бит заказ буенча да җыр иҗат итәләр име, тик торганда да ничектер менә илһам килеп китә дә, белмим. Мин иҗат итә идем менә бик якын берәр я тетрәндергеч вакыйга булса, я бик бәхетле гаилә белән бәйле вакыйга булса, әтинең туган көненә яздым мин җырыймы, әтиемә дигән Әхмәт Гадел сүзләренә. Әтекәем, озын булсын гомер язың, Тәңре күктән моны сорый, синең кызың, киек казың. Ул җыр кинога да кирип китте, Нурания Җамали киносына язмышлардан узмыш юк дигән җырны җырладым. Аннары инде без аны Зөләйлә белән дә ясадык. Әмәлдә ләкин мин аны 15 яшемдә 8нче сыйныфта укыганда әтинең туган көненә яздым һәм шунда туганнар алдында өйдә мәҗлестә пианино артына утырып җырлаган идем. Аннары инде бик күп кеше беләдер, аны сөйләдем инде, минем мәрхүм энем үлгәч, Рөстәм энем 20 яшендә вафат булды һәм бу бик зур кайгы булды ул безнең гаилә өчен, тетрәндергеч. Шунда туды җыр, шул ук Әхмәт Гадел сүзләренә «Киттең» дигән җыр. Киттең җаным. Ул җырны хәзер бик күп кулланалар төрле фильмнарда да. Төрле менә хәзер теге Инстаграмда да куялар бит инде берәр кайгылы хәбәр, кайгылы хәл, кемдер киткән, менә шул җырны кулланалар. Ул җыр шундый популярлашып китте. Халык күңеленә кирип калды ул җыр. Яратып кабул иттеләр. Шулай иҗат итә мин җырларны яшер. Бик бәхетле вакыйга булса һәм шундый бик тетрәндергеч хәл булса дип уйлыйм менә шулайрак. Сез бит инде параллель рәвештә менә Зөләйләдә дә җырлау һәм инде театрда да уйный идегез әйбәт. Кайсының файдасы күбрәк иде? Файда дигән сүз дөрес булмастыр инде ул, Раил. Мин уңай яклары дип әйтәләр. Мин иң элек театрга кирип киттем. Беренче адымнарым минем театр дөньясына басу, шулай бит. Һәм театрда эшли башлагач, без анда Ләйсән белән танышып, Зөләйлә барлыкка килде. Һәм алар икесе дә минем өчен иң яраткан матур ике ничек дип әйтим, ике юнәлеш, ике тудырган балаларым кебек инде алар име, Раил. Шуңа күрә, әмма дә ләкин кызлар белән алдан ук сөйләшү булды. Мен әйтәм, спектакль белән Зөләйләнең концерты или чыгышы вдруг кисешә калса, туры килсә, әлбәттә инде мин роль уйныйм башта театрда. Мин театрны ташлап Зөләйләгә китә алмыйм. Андый көннәр булды.
Ул авыр көннәр иде минем өчен. Мин ялвара идем, мин үтенә идем Ходайдан да, Алладан да сорый идем, әйтәм, туры гына китермә. Зинһар өчен икесендә яратам, икесендә дә яшисем килә. Зөләйлә ул күбрәк бәлки беләсең, мин актриса булганга күрә, Зөләйләдә дә минем ниндидер образым бар иде күрәсең. Шундый шаян, ниндидер шундый кокетливый. Ничек була ул татарча? Шулай калып торсын. Шулай калып торсын име? Шаян кыз. Шундый шаян кыз һәм бик матур, зур, бәхетле мизгелләр китерде ул миңа Зөләйләдә эшләү. Еллары, көннәре, мизгелләре. Әлбәттә, мондый бәхетле мизгелләр алга таба да булсын әле. Булсын, Аллага таба да булсын әле. Менә бер фраза яңгырады сезнең авыздан, әйбәт, шунда уйнаганнан соң театр училищесында мине яраталар икән дигән хис калды дидегез, әйбәт. Әмма гаиләдә сезне яраталар идем, иркәләп үстерделәрме? Раил, мин гаиләдә олы бала идем, беренче кыз мин гаиләдә, без 3 бала. Һәм мин нишләптер туя идем үземә бик бик каты назламадылар мине. Әмма дә ләкин мин әби белән үскәнгә күрә, без аның белән бер бүлмәдә яши идек. Шушы Казанда, фатирда бер бүлмә, минем анда укый торган өстәлем, пианино тора иде, әбинең кроваты, минем кроватым. Без менә үзебез аерым бер дөньяда яши идек әби белән. Әбинең мин иртән уянгач та башта шума идем түшәгенә. Әбинең зур түшәге авылдан китергән шул ястыгын, татар ястыгы бар бит әле, ярты кроватка җитә торган, бөтен кроватка. Шул әби кочаклап ята иде мине шунда әби белән. Аннары ул мин идәнгә утырып, булай итеп аяк арасына утырып, ул миңа чәчләремне үрә иде мәктәпкә барырга. Шулай итеп менә мин әби назында үстем. Әти белән әни күбрәк эштә иде инде алар. Һәм улы бала булганга күрә мин энеләремне карадым инде күбрәк. Аларны тәрбияләдем, карадым. Шуңа күрә күрәсең кереп бетмәгәндер инде. Юкка гына әйтмиләр бит инде теге артистлыкка килгән кешеләр, алар барыбер әзме күпме үзләренә мәхәббәт, ниндидер җылы аласылары килә тамашачыдан. Шуңадыр ул. Әбинәт, сезнең нәсел ул кайсы якларга барып тоташа? Әби әйтик, менә сезне үстергән әби ул кайсы яктан? Минем үстергән әбием, ул балык бистәсе ягы, әби үзе Янтыкта туып үскән, Янтык авылында, аннары ул гомер буе Хутыр авылында яшәгән, кичкенә генә авыл, ул бик матур кичкенә авыл. Хәзердә анда минем әтинең абыйсы яши, әтинең двоюродный энесе шунда яши йортта. Мин кичкенә булганда, кичкенә чагымда әби белән шунда кайтып җәйләрен уздыра идем. Шунда минем бер карт имәнем бар. Мин аны хәзердә сагынам. Хәтта беләсеңме, менә ул имән күз алдыма килеп баса, минем күңелләрем тула. Нишләптер мин ул имәннән көч алган кебек кичкенә чакта. Без анда күрше кызлары белән, Казаннан килгән кызлар һәм шул авыл кызлары белән шул имән астында шикердәшә уйный идек. Рәхәтләнеп уйный идек. Менә былтыр мин ул имән янына кайттым, тагын имә ул кечерәйгән кебек, ул картайган тагында, шундый корт бабай кебек, якын бабаем кебек мин ул имән тирәсендә йөрдем, фотоларга төштем, Инстаграмга поста куйдым әле ул имән турында. Шундый рәхәт көч алдым. Димәк, авыл белән элемтәгез әле бүгенге көндә дә онытылмый. Онытылмый, без анда кайткалыйбыз, барабыз, без анда туганнарыбызга. Нургазиз абый, әтинең абыйсы Нургазиз абый яши анда. Димәк, инде әти балык бистәсе якларыннан, әни? Әни минем Яшел Үзән районының Кече Шырдан авылыннан. Ул белгәнегезчә Каюм Насыри авылы. Каюм Насыри шул авылда яшәгән Кече Шырданда. Вот әни, алар 8 кыз үскәннәр. Шунда Шырдан, Кече Шырдан авылында 8 кыз, хәзер бөтенесе инде таралышып беткәннәр, әйбәттә, очканнар инде ояларыннан. Вот әни бик нечкә күңелле кеше. Ул шигырьләр яза торган хатын. Ул менә минем кебек тиз генә җырлап җибәрә торган, тик торганда гына экраны тиз ачыла. Менә мин әнигә ошаган, ул бик нечкә күңелле кеше. Шундый нәфис хатын кыз. Шырданнарга бик хас әйбер түгел инде бу. Дөресен әйткәндә, чөнки анда халык инде шундый мишәр ягына тартымрак. Мин алай дип уйламыйм, нишләптер мин алай дип уйламыйм. Әнинең менә шулай, әни шундый. Алар 8 кыз, матур шундый ди. Бүгенге көндә дә исән саумы әти, әни? Исән саулар, Аллага шөкер, икесе дә исән сау. Әти эшли. Хәзердә минем әти бик оста балта остасы, бик теге беләсеңме, агачлардан шундый челтәр узырлар ясый торган матур беседкалар. Алтын куллы әти минем. Бик алтын куллы һәм аның почеркы да матур. Шул әтигә ошап тор инде. Мин хәзер каллиграфия белән шөгыльләнәм. Каллиграфия почеркы белән мин хатлар язам.
сораган кешеләргә, һәм безнең театрда, фойеда, кем безнең театрга килгәне булса, тамашачы килгән тамашачы, шушы фойеда бар бит әле портретлар фойесі. Менә шул портретларга алтын краскалар белән, алтын шул матур хәрефләрне язучы ул мин. Субханалла, нинди генә талантлар әйме. Үзем әйттем, матур булмаса да Шаккатып мактанып китә торам. идем мин анда. Менә шул каллиграфия язу, ул менә әтидән миңа күчкән күрәсең. Һәм инде бик тә күркәм, менә шулай әле бик бәхетле икәнсез, әйбәт, әтиәнинең шушы яшьләрдә исем булуы инде зур бәхет. Гомумән, Раилне аны әйтергә ярый микән инде кычкырып күз тимәсен дип име. Мин гомумән бәхетле кеше. Мин элек нишләптер бәхетле мизгелләрдә җылап җибәрә идем име. Ә хәзер мин бәхеттән җыламыйм. Чөнки мин ул бәхетемә, ничек дип әйтим, ышану гына түгел ул. Мин бүтән булган галәмдәге көчләргә, Аллаһ Тәгаләгә, бүтән фәрештәләремә мине саклап йөргәндер. Мин барысына да шундый рәхмәт укыйсым килә. Чөнки мин бик бәхетле кеше. Төрле яктан Аллага шөкер күз тимәсен. Бүгенге көндә мондый сүзләрне ишетү бик сирәк күренеш. Күп кеше бит инде барыбер чөнкелектә яши бүгенге көндә, әйбәт. Безнең тамашачыларга, безнең тыңлаучыларга да таралсын иде шушы сүзләр. Әби тәрбиясе ул тормышта гомумән югалып калмаска ярдәм иттеме? Һәм аны сез бүген сизәсезме ниндидер уңай якларын? Әлбәттә, миңа әби хәтта менә исемә төште әле. Әлпи, тесе, җимхи, буларны йоклар алдыннан безне шуны миңа өйрәтеп ята иде әби. Шундый матур җылы мизгелләр ул күңелдә калган. Әбиемнең Гайнел Хаят әби. Исеме Гайнел Хаят, дуга булып барсын әбиемә, Софиулла кызы Гайнел Хаят әби. Аның язмышы бик катлаулы булган әбиемнең. Беләсеңме, ул яшьли, аны беренчедән башта урлаганнар икенче авылга, үз егете армиядә булганда име, ул анда 1 ел түзә алмыйча кире кайткан, шундый урланган, кире кайткан кызларга инде мөнәсәбәт үзгәрә, үзең беләсең, теге заманнарда бигрәк тә шулай булган. Һәм аны димлиләр күршедәге авылга 3 балалы бер үзенә 11 яшькә олорак бер кешегә. Ул шунда менә шул кешенең 3 баласын үстереп, тагын үз малаен таба инде, шулай итеп име. Әби атлар караучы кеше булган. Аның 80 аты булган бер үз заманында. Ул шундый бик көчле, озын буйлы, кара чәчле, шундый бик көчле хатын булган инде. Әби. Һәм аның язмышын тулысынча сөйләп утырмыйм. Шул әби, әти Казанга киткәч, өйләнгәч тә, ул хуторда йортын сатып, калдырып, ул күчеп килә Казанга. Һәм Казанда әти белән әни Беломорский урамында кичкенә генә бер мунча алганнар, сатып түгел, менә итеп, акча түләп инде, снимать итеп торганнар. Беломорский урамында кичкенә генә мунча, менә шул мунчада мине роддомнан шунда алып кайтканнар икән. Әби дә шунда килгән. Мин кичкенә чакта бик каты җылак булганмын. Туктамыйча гел җылаганмын инде. Нигәдер белмим, ни өчендер. Һәм әти бишек ясаган. Зур пружин белән тарттырып түшәмгә алып куйган шул бишекне, мине шул бишектә, шулай итеп кили-кили шул бишектә генә йокыга китә торган булганмын икән мин. Менә шулай итеп әби, мин туганнан бирле әби гел янымда булды. Аннары менә күчкәч монда без үз бүлмәбездә яшәдек. Әби мине бәйләргә өйрәтте. Бәйләмне беләм, мин бәйли беләм. Ул мине безнең бәлешләр, өчпочмаклар, камыр кую, камыр басу, камыр ризыклары пешерү бөтенесен әби өйрәтте миңа. Мин шуңа күрә мин яратам да ул эшне, бик каты яратам. Тегергә, машинада тегергә төрле киемнәр. Һәм әби бик ярата иде мин китап укыганны. Безнең әнинең китаплары бар иде күп итеп, мин китап кычкырып китап укый идем әбигә. Менә пианинода уйнаганда әби яратмый иде. Беләсеңме ни өчен? Пианиноны уйнаганда, аның бит эчендә ниләр? Шундый чүкешләре бар, агач чүкешләре сугып-сугып. Дың-дың итә Аны инде. ишетә икән. Мин аны менә үзем ишетмим, менә өлкән әбиләр, апалар, ул татар халкы өчен хас булмаган инструмент. Татар халкы өчен бит инде тальян, гармун, скрипка. Менә бу дыңгырда, әбит әйде, кызым дыңгырдатма әле шулай, береңне дыңгырдатма. Күрәсең, шул чүкешләр аның миенә һаман суга торган кебек ишетелгән инде. Мин аны аңламыйдым. Менә шулай итеп әби белән әби. Әтияни үзе кайсы профессия кешеләре? Минем әти балта остасы, столяр име, ул пороховой заводта эшли бүгенге көнгә хәтле, инде 30 елдан артык. Вот анда столярный цехлары бар, алар ясыйлар, хәтта бильярдный столярга хәтле ясыйлар. Шуның хәтле әйбәтни әтинең осталыгы. Әни минем ул башта тәмамлады
кинопленкадагы лаборант химическим анализмы шундыйрак иде аның я. Әмма дә ләкин анар 3 баласы тугач инде ул кибетче булып кирде кибеткә. Һәм менә бу телестудия кибетендә, яшелчәләр кибетендә гомер буе шунда эшләде. Һәм аның үзен шул сатучыны әнине Сәвия Соня дип йөртәләр инде аны. Үзенең хәтта сатып алучылар, аны ярата торган кешеләр бик күп, бихисап күп. Чөнки әни җибәргәндә дә ул тиз җибәрә иде. Һәм көлә-көлә, елмаеп кешеләр белән сөйләшеп, аралашып, менә шундый якты күңелле, җыр телле, елмаючан матур хатын. Шулай дип истә калды. Әниләр һәрвакыт шулай була инде ул әйбеш. Менә атлар караучы әби дип искә алдыгыз әйбет. Миңа калса менә бу бик тә аваздаш сез төшкән Айдар Хәлим әсәре буенча 3 аяклы атта. Менә гаҗәп бу язмышы да миңа калса үрелеп киткәндер әйбет. Ничек менә шулай итеп әбинең язмышы шулай атлар белән бәйле бит инде. Ул бер заманны әбинең конюшнисына ут төртәләр. Ул ничкелекләрен белмим. Әби миңа ниндидер сәбәпләрен әйтте буга инде аның кемдер ут төрткән. 80 аты почти янып үлә бөтенесе дә. Шундый зур кайгы, зур югалту була. Әбине судларда йөртә башлыйлар, аны төрмәгә утыртмакчы булалар. Әмма дә ничектер аклап, Аллага шөкер, котылып кала инде ул әйбердән. Һәм бу Айдар Хәлим әсәрендә, 3 аяклы ат әсәрендә мин уйнаган Сония ролендә, Сонияны нәкъ ат өчен төрмәгә утыртмакчы булалар. Менә ул мин аны аннарысыннан гына ул нине параллельно тотып алдым. Башта уйламыйдым мин аны. Ничек шулай була ул? Менә кызык бит ул име артист тормышында син үз әбиңнең язмышын сүрәтләп күрсәткән кебек, кабатлап күрсәткән кебек. Шул. Аннары тагын ниндер кинода шундый ни булды әле, рольдәме соң? Һәр искә төшсә әйтермен әле Раил. Тагын шулай. Бик җылы кабул ителде бит инде әлеге фильм. Шуннан да үзләренең әниләрен, үзләренең әбиләрен күрүчеләр күп булды, миңа калса. Күп булды. Ул Нурания апа молодец. Ул беләсеңме, Нурания апа бит инде гадәттә телевизион сериаллар төшерә. Бу тулысынча нәфис фильм кебек, аның сыйфаты да башка, аның төшерелеше дә башкарак идеме. Ничектер әсәре дә шундый бик саллы әсәр. Нурания апаны үзе эзләп тапкан, үзе инсценировка ясаган бит инде. Һәм ул кино хәзер Аллага шөкер, аны карап була, YouTube'та кирип, кем тели 3 аяклы ат, Айдар Хәлимнең әсәре буенча төшерелгән кино. Бик матур, мин горурланам ул эшем белән. Артистлар, беләсеңме инде кешеләр, алар бөтен эше белән дә горурлана алмыйлар. Ничектер эшлисең дә и үзеңә тыела, уялыбрак йөрисеңме соң, менә монда җитеп бетмәде, менә монда булайрак уйнарга кирәк дип, мин менә шушы кинода катнашуым белән горурланам. Шуңа күрә бәхет, ул зур бәхет, менә шушы зур бәхет. Шунда ләгү, шундый киноларга ләгү. Менә Тинчурин театры сәхнәсендә барган кайсы эшегез күңелне җылытып тора? Бүгенге көндәме или үткән спектакльләрме? Үткәндә, бүгендә. Раил, минем иҗат тормышында һәм тамашачы мине танып алган спектакльләр ул әлбәттә инде классик әсәрләре. Шул ук Сүнгән йолдызлардагы Сәрвәрем минем, яраткан Сәрвәрем, нечкә күңелле, самими, фәрештә кебек матур кыз, шундый ни, кызганыч язмышлы име, фаҗигале язмышлар шундый. Зур уңышка ирешкән, чөнки Төркиядә дә сезнең башкаруда тәкъдим ителде дип беләм мин. Без аны Төркиягә алып бардык ул спектакльне, анда Татарстанның көннәре иде ул Төркиядә, зур концерт залында, зур сәхнәләрдә чыгыш ясадык. Аллага шөкер, аны күрсәттек. Һәм менә телевидениегә төшереп алдылар, архивта да бар ул Сүнгән йолдызлар спектакле. Аның куелышы искитмәле, Раил. Беренчедән ул спектакльне куйганда анда искитмәле ансамбль, актерлар ансамбле җыелды. Шул ук әби Розапа Хабиб Рахманова яраткан инде бөтен ул профессионал артистларга караганда да Розапаның белеме юк иде. Ул табигатьтән Худайдан бирелгән зур таланты бар Розапаның. Розапа, Нурия Павалеева, ул теге яучы карчыкны, усал карчыкны бик саллы башкара идеме. Аннары Шамил Фәрхетдинов мәгъдүм иде. Шамил, аның тавышы, аның гөрләп тора торган тавышы, күзләре, гәүдәсе, ул инде менә зур бер тарихка кирип калган мәгъдүм ролен башкаручы артист Шамил Фәрхетдинов. Шул ук кем иде? Ирек Әхмәтханов иде безнең Исмәгыйльне башкаручы егет. Ул да фактуралы, матур, гәүдәле, матур тавышлы. Менә шул ансамбль. Аннары яшьләр күмәк күренеш ул спектакльдә бик күңелле куелган иде. Хәтта аны бик озак еллар концертный номер итеп кулланып, төрле чыгышларда, төрле концертларда кулландылар. Мин менә ул куелышны сәхнәгә кире кайтарыр идем.
Менә нәкъ Марсель Хакимовичның зәңгәр тоткан кебек, аның куелышын. Ул бит аның куелышында бара, бүгенге көндә дә яңартсалар да, ниндидер биюләр белән. Менә мин Рашид Загидуллинның шушы сүнгән йолдызларның куелышын төшермәс идем Тинчурин театрын сәхнәсеннән. Мөмкинчелек булса, Алла бирса, амин дигән сәгатькә туры килсен. Аның куелышы искитмәле иде, аның музыкалары Чыңгыз Абызов. Анда бит Салих Сәйдәшев музыкасы белән бара бит инде ул име. Чыңгыз Абызов, безнең композитор, ул аны аранжировать иткән иде. Әмма дә ләкин финалда Чыңгыз аерым бер тетрәндергеч музыка язды. Ул музыка YouTube'та бар микән, юк микән? Ул галәмәт, ул симфония дигән кебек әйтим бит инде. Менә ул финалдагы Сәрвәрнең үлүе, мәгъдүмнең кычкыруы, ашыргаланып һәм шушы музыкалар, йолдызлар әйләнүе, ул галәмәт искиткеч күренеш иде. Һәм инде менә соңгы елларда сүнгән йолдызлар шулай куелды бит инде. Резеда Гарипова куелышында барды озак еллар бит. Камал театрында да куйдылар. Без инде шул куелышны караган кешеләр, анда менә сезнең куелышта оркестр белән башкарыла идеме җырлар? Юк, ул аранжировка белән башкарыла иде Раил. Ләкин аны Чыңгыз шул оркестр рәвешендә шундый тере тавышлар белән ишетерлек итеп, матур итеп Салих Сайдашевны бозмыйча, матур итеп җиткергән иде ул музыкаларны. Ул бик матур иде. Шуннан да Рашид Захидуллинның әлеге куелышы гомумән Тинчурин театрының дөньяга чыгуына бер сәбәпче булды. Ул инде чит илгә беренче гастрольле дип беләм. Ул беләсеңме, шушы сүнгән йолдызларны ул хәтта барып, аннары аерым төрек артистлары белән куйды. Анысы да бар. Сүнгән йолдызларның әсәре шундый. Менә сезгә сүнгән йолдызларга Сәрвәр образына Фатиханы кайчандыр үзе Сәрвәрне уйнаган Шуны да беләсең, Раил. Шәхес биргән икән инде. Флора апа, аның өчен аерым бер сөйләшү кирәк. Флора апа бит ул аерым бер зур дөнья, зур планета, зур күренеш. Флора апа ул безнең татарларның татар сәнгатенә бик зур өлеш керткән актриса. Ул шул менә зәңгәр шәлдәге Мәйсәрәне башкаручы, тавышы искитмәле, ул бик матур җырлый иде. Аны хәзер дә әти-әниләрем искә төшерәләр инде Флора апаның тавышын. Флора Хамитова, ул архивларда да бар. Радиода да бар аның тавышы. Хәтта мин шуның Флора апаның җырлаган җырын тыңлап, аннан өйрәндем. Ул менә Касканаты җырын име, хәзер аны әз генә үзгәртеп җырлыйлар, дөрес, әз генә бузалар. Флора апа миңа әйткән иде, Зөлфия, игътибар ит, зинһар өчен, наным. Менә шушы җырны җырлаганда, башкалар җырлаганда да, менә бу җирен матур итеп, менә итеп татарча җырларга кирәк дип өйрәтеп җибәргән Флора апа. Флора апа, без беренче курста ул безгә сәхнә телен укытты, Флора Харисовна. Без түгәрәккә менә шулай итеп баса идек тә, Флора апа безгә сулышлар өйрәтеп, хәрефләр, телләре безне күрмәкләндереп, тизәйткечләр әйтеп өйрәнә идек бит инде. Аннары сулыш алып, сулышны озак кына чыгара идек. Хәзер дә мин балалар белән шул күнегүләрне эшлим. Флора апа менә шулай итеп һәрберебез яндыбыздан тикшереп, тыңлап бара иде. Мин иң озын сулыш алып хәрефе белән озак инде бөтенесен сулышы бетә, минем һаман бара. Бу уны күрә дә килеп, син Сәрвәрне уйнарсың мөгаен дип, бәлки ул аны шаярып әйткәндер дейме. Менә Худайның амин дигән сәгатенә туры килгән күрәсең. Шулай итеп, менә Роза апаның җиңел сүзе белән, Флора апага фитегез. Сәрвәрне уйнадым мин. Менә бит ничек. Һәм инде соңгы елларда миңа калса сезнең менә тагын да үсендереп җибәргән гомумән иҗат шушы эшендә бер баскыч булып торган ул Нәзир спектакле бар бит әйбит. Корал күп эшләнгән икән име. Һәрберсе исенә төшерәсең дә име. Һәрберсе ничектер матур итеп, ялык итеп, балкып китә. Күңелне җылытып Раил. Менә ул минем үзем өчен генә түгел име, теге мактанып мин катнашам дип име. Халыкка ошый. Халык аны шуның хәтле җылы итеп кабул итә ул Нәзир спектаклен. Нәзир спектакленә без Башкортстаннан Зинур Сөләйманов дигән режиссерны чакырдык. Аның тарихы озак сөйләп торсаң, ничек эзләгәнебезне, ни өчен аны чакырганыбызны тапканнар. Ләкин мин Зиннурга барыбер менә мөмкинчелектән файдаланып, мин аңа зур олы рәхмәтемне белдерәсем килә. Һәм дә инде иң зур рәхмәтем минем безнең командабызга, безнең төркемебезгә, Нәзир төркеме дип йөртәм инде мин аларны. Ирик Хафизов, Гөлчәчәк Хафизова, Рөстәм Гайзуллин, алар менә ышанычлы, төпле, талантлы артистлар. Без дүртәүләшеп, менә инде 4нче елыбыз китте. Нәзирне халыкка танытып, халыкка күрсәтеп, халыкны сөендереп эшлибез. Һәм ул спектакльнең язмышы озын булсын иде дип өметләнәм. Һәм инде 19 июнь көнне. 19 июнь көнне минем үземнең туган көнем 17 июнь, ул шимбә көне.
Һәм без июнь айында бит Сабан туйлары күп. Шуңа күрә без җитәкчеләр белән сөйләштек тә, Зөлфия, ул көнне халык бит Сабан уйнап китәр, нитеп, әлбәттә сине яраталар дигән сүзне әйттеләр инде. Дүшәмбегә күчерик. Дүшәмбе көнне, 19 июнь көнне мин барыгызны да, кадерле тамашачыларым, чакырам үземнең юбилеема. Шул юбилейда теге мин концертлар да оештырмадык инде, менә шул Нәзер спектаклен күрсәтергә телибез. 19 көнне Тинчурин театрында. Рәхим итегез. Халык миңа калса киләчәк. Алла бирсә. Киләчәк һәм 18 сәгать 30 минутта башлана. Башлана. Тинчурин театрында. Менә бу спектакль бит инде Тинчурин театры өчен авыр елда барлыкка килде бит. Котлаулы коллективта да, гомумән инде тыңлаучыларыбыз да ишетеп белә торгандыр. Шулай булса да, театр җитәкчелеге гомумән бу эшегезне кабул иттеме? Раил, без беләсеңме ничек? Менә театр дөньясы ул нинди? Елына бер 3-4 премьера чыгарга мөмкин. Труппада 40-ка якын, 40-тан артык артист эшли. Һәр артист үзен лаеклы дип саный ниндидер зур рольгә, әйбәт рольгә, шулай бит. Әле төп рольдә булмасын. Менә мондый ниндидер икенче пландагы роль булса да, барыбер һәрбер кеше керә алмый ул куелган премьераларга. Кой вакыт 1 ел, 2 ел утырырга туры килә. Миңа 7 ел утырырга туры килде рольсез бөтенләй дә. Ярый әле Зөләйлә бар ул вакытта, шуңа күрә теге исән калдым дигән әйтсәң дә ни ялгыш булмас, Раил, чөнки ул бик читен көннәр, читен мизгелләр ул авыр. Һәм менә монда инде тагын теге роль юк та юк, 1 елны юк, 1-2 ел юк. Кайбер артистлар белән сөйләшәбез, нишлек икән соң, әдәрт бит бар, эшлисе килә, энергия күп. Шулай итеп, ничектер ниндидер саллы эш эшләп, халыкка бик әйбәт спектакль күрсәтәсе килә. Шулай итеп җыелышып, без дүртәү генә түгел идек, без күбрәк барырга тиеш идек шул эшнән итеп. Аны бит үзең чыгара алмыйсың, аны чыгарыр өчен бит инде барыбер акча да кирәк, ничектер команда җыярга кирәк, режиссер булырга тиеш, композиторы, хореографы, теге рәссамы булырга тиеш. Улай гына булмый бит. Шуңа күрә менә без дүртәүләшеп, уртага салып сөйләштек, таптык, үзебез таптык. Рәссамын да үзебез таптык һәм мәдәният министрына барып, Ирада Хафизовна Аюпова янына приемга кереп, зарланмыйча, нитмичә, бер кешене хурламыйча, без аңа әйттек, абачык итеп, менә безгә ярдәм итегез, әле шундый спектакль чыгарасыбыз килә. Без инде нинди спектакль чыгарырга теләгәнебезне әйттек. Ул риза булды. Туфан Миннуллин әсәре булганга күрәдер, инде онсы да булгандыр. Ярдәм, бик каты ярдәм күрсәтте. Шуңа күрә бик зур рәхмәт. Ирада Хафизовна безнең өчен генә түгел, актерлар өчен генә түгел, ул гомумән бөтен татар халкы, тамашачы өчен бик зур эш эшләде. Без аңа түбәнчелек белән баш иябез шушы хезмәт өчен. Әлеге спектакльне Тинчурин театрына күчерделәр. Бүген Тинчурин театрының репертуарында бара торган спектакльләрнең без аны Тинчурин театрында күрсәтәбез. Халык йөриме? Гел аншлаг белән күрсәтәбез спектакльне. Аллага шөкер. Шулай. Татарстанны да әйләнеп чыктык инде, бөтен районнарда түгел. Без аны бит нигә менә шушы Үйгә ябылыр алдыннан 1 ел кала чыгардык. Пандемияга хәтле 19 ел иде ул. Без аны 1 ел уйнадык та, аннары инде менә ябып куелу сәбәпле, бөтенебез дә ябылып куелу сәбәпле, алар генә тукталып торды һәм ләкин менә хәзер канатларын җая башлады инде, Аллага шөкер. Менә сездә шундый талант бар дип әйтимме, ичке бер ниндидер тоемлаумы, бик драматик һәм катлаулы хатын-кыз образлары тудырасыз сәхнәдә. Монда 3 яшын җирне искә алмыйча булмый. Шәмсе Гаянсыз булмый бит. Шәмсе Гаянны уйнаган бик күп актрисларыбыз әле бүген дә исән, бүген дә аларны да искә алалар. Менә бу образлар турында тудырган вакытта уйланганыгыз бармы? Менә хатын-кызга ни өчен шулай күп туры килә соң? Бәхетсезлекләр аша үтәргә дип. Аны ничек аңлатырга икән, Раил? Беренчедән ул Шәмсе Гаян роле, ул һәр татар актрисасының зур хыялы. Һәм ул шундый җаваплылык. Менә миңа кайчан менә чыгардык без аны 45 тулганы икән инде. Инде бит инде тәҗрибә дә зур, актриса буларак та име, хатын-кыз буларак та тормышта да, әни буларак, ир хатыны буларак име. Ул роль искиткеч образ ул. Аяз Гыйләҗев тудырган искиткеч хатын-кыз саулы шундый бик әйбәт роль ул. Мин менә тагын нәрсә әйтергә телим, театрга керер алдыннан, укырга керер алдыннан, мин ничендер хыяллана идем. Менә шундый сәхнәдә үлеп
ахырда үлә торган роль булсын дип. Нинди нәрсәдер ул, ничек ул минем башыма кергәндер. Тәүбә астагфирулла, һәр куркып та куям инде кай вакыт име. Беренчедән мин Сәрвәр ролендә 12 ел ахырда шулай итеп теге үлә уйнаган кебек пәрдә ябыла, син уже исән түгел ул вакытта име, нитеп. Хәзер Шәмсигаян роле, нәкъ шулай спектакль тәмамлана, шундый сәхнә бар, Шәмсигаян авырып ята, хастаханәдә авырып ята, һәм шунда ир алдында инде соңгы сүзләрен әйтә. Һәлак була шулай, нитеп була. Менә андый мин аны үзем ничектер теләп алган роль дип әйтимме, соң чакырып алган роль микән инде. Юкка гына әйтмиләр бит. Актер үзе сайламый рольне, роль үзе таба диләр актерны. Шундый сүз ишеткәнең бармы синең? Бар. Мин ундай бергә ышанам. Менә тик торганда, менә артист менә шушы рольне башкармый тик торганда гына. Ничектер менә син шул һөнәргә кергәнсең икән, образлар, рольләр тартыла башлый һәм шалт кырып утыра ишеңә. Кырып утыра да, син аны акларга тиеш, син аны эшләргә тиеш, син аның белән тоташасың, син аның белән саташа башлыйсың, син аның белән төннәрен йокламый сөйләшә башлыйсың. Аны минем ирем генә белә. Аны һәр актрисаның шулай ире белән яшәгән хатын-кыз аны ирләр беләдер инде шулай итеп саташып акылдан язып йөргәннәрне. Мин ул рольне бик яратам, Раил. Бик яратам Шәмсигаян ролен. Ни өчен татар хатын кызына гына түгелдер инде. Бәлки хатын-кызлар шулай уйлыйлар гынадыр, авыр дип. Ирләргә дә җиңел түгел бит бер караганда. Хатын-кыз ничек дип әйтим? Хатын-кыз ул гаиләнең, йортның, бөтен яшәешнең аның үз җанына алалыймы? Имне ул мин хәзер уйлап йөрим, без йорт алдык бит инде, менә шушы йорт эчендә ниндидер матурлык тудырыр өчен хатын-кыз бөтен җанын бирә, бөтен җанын куя, энергиясын шунда сала. Ул аны энергиясы белән тутырып бетерә шул йортны. Мин ирнең кеше керми дип әйтмим. Ирнең кеше тирә-янга керә. Теге йорттан тыш, каядыр менә территория, әйе. Менә хатын-кыз үз йөрәге, менә шул йортның йөрәге хатын-кызның сулышы белән тулган. Шуңа күрә тормышта да кай вакыт хатын-кыз үз өстенә күбрәк ала дип әйтимез соң, нишләптер, күбрәк борчыла дип әйтимез соң. Шуңа күрә ул ирендә борчылдырырга мәҗбүр итә. Ирләр кай вакыт түзә алмыйлар шуңа. Менә хатын-кызның табигате шундый. Кая барасың? Без шулай туганбыз. Иҗат ителгән образлар арасында, уйнаган спектакльләрегез арасында никтер шитил классикасы бик сирәк бит. Күп инде актрисалар мактанырга яраталар бит. Менә мин Джульеттаны уйнадым дип бит. Шитил классикасын уйнадым. Шитил классикасын уйнауны шундый югары куялар инде, алар ниндидер бәхет булып саныйлар. Бу уңайдан сез үзегезне бәхетсез итеп санамыйсызмы? Уйнамыйча калдым бит классикада. Шитил классикасында дип. Господин де Пурсаньяк дигән спектакль куелган иде безнең Мольер бит ул име? Мин анда Люсетта ролен уйнадым. Ул шундый экстравагантный, бик острый характерлы хатын ул, Люсетта исемлеме, аферистка инде ул. Мин анда степ таби идем хәтта. Ул шундый фактурный ул хатын, бик иде, кып-кызыл чәчле, степ ботинкасы белән йөри торган, шундый усал дип әйтсәм дөрес булмас. Шундый шырдан чыккан ниндидер аферистка хатын. Мин бер ролем булды андый. Менә Джульетталар уйнарга туры килмәде шул. Менә өзекләр генә инде студент чакта өзекләрдә, Ромео Джульеттаның бу уйнадың, ана кем әле? Кормилица. Джульеттаның анасы. Уйнарга туры килде шуны. Гамлетның әнисен Гертруданы уйнадым өзекләрдә генә. Аблай итеп, хәзер бит алай шитил классикасы татар театрларында бик бар әле тагын берәү, теге кызлар гына ябып тотып уйный торган бер спектакль, исемен уныттым, гафу. Бернардо Альба. Бернардо Альба йорты бар икән. Әйе, Гарсия Лорка бар икән. Беләсең? Ой, рәхмәт, Раил. Белмичә. Бик рәхмәт. Син бит театр белән кызсына торган кеше. Инде менә соңгы елларда сезнең, миңа калса, иң зур миссиягыз үтелә бу тормышта үз белемнәрегезне киләчәк буынга, киләчәк балаларга тапшырып калдырасыз бит. Бу инде бик зур бәхет булды безнең Казан мэриясе тарафыннан Апуш дигән театраль студия уйышып китү. Аның әлбәттә тамырлары инде моңа кадәр бик еракка барып тоташа, шулай үзегез башлап җибәргән студияларда, Манзара студиясе гимназияларда бит, Миләүшә Шәйхетдинова белән бергә алып барган, һәм Апуш яңа бер дәрәҗәгә алып чыкты бу хәрәкәтне. Әйе. Ул шундый татар дөньясына дип әйтим, зур хәзер әйтәм, киләчәккә таба
менә бүгенге көндә нигез салу. Балалар белән шундый зур профессионал театр булдыру. Беләсеңме, Раил? Менә без аны берничә елдан соң нәтиҗәсен күрә башлыйбыз, Алла бирса. Инде бүген үк күрәбез түгелме? Күрәбез дә бит инде барыбер аны уйлап эшләгән кешеләр бик зур, ничек дип әйтим, алга таба бик зур оятка салган кешеләр. Һәм татар телен саклауда, татар сәнгатен саклауда һәм үстерүдә бу бик зур кирәкле эш. Бик зур кирәкле эш һәм бүгенге көндә безнең ул Апуш театр студиясының 3 филиалы бар Казанда. Безгә Миләүшә Шәйхетдинова белән икебезгә йөкләнде һәм ышанып тапшырдылар Ленин мәдәният сараендагы филиалны. Без анда куйдык Илгиз Зәйниф әсәре буенча Көчтүк спектаклен. Без аны 3 тапкыр күрсәттек зур тамашачыга. 2 тапкыр шулык ДК мәдәният Ленин сараеның 700 кешелек залга 2 тапкыр шыгырым тулы аншлаг белән үтте. Аны бит инде уже 2000-гә якын кеше караган дигән сүз име, шулай бит. Бер тапкыр күрсәтдек без аны Камал театрының кече залында. Шунда күрсәттек. Зур артистлар, халык артистлары карадылар. Фәрит Рафхатович карады, Викчентаев спектакле безне. Һәм ул спектакль кысаларында Илгиз Зәйниф язганда ук нәрсә әйтергә телим. Шушы Көчтүк образын 12 ел элек үк ул аны балаларга танытып, һәм балалар шул уенчык белән уйнасын дигән хыял белән яшәгән икән Илгиз. Менә камерага да күрсәтегез әле. Һәм ул менә шушы уенчык без бу уенчыкны 50-дән артык саттык. Спектакль биткәч, ул матур тартмаларда ул кулышы безнең рәссам Екатерина шушы Көчтүкне эшли, курчакны. Алга таба аны корсагына басып, якулына басып, Көчтүк җырында җырлатмакчы булабыз әле. Алла бирсә, шундый хыял бар. Балалар шушы уенчыкны ала башладылар. Балалар гына түгел, хәтта мин үзем менә шулай торып кыстырып йөри башладым. Машинамда йөри. Көчтүкне мин бик яратам. Һәм Көчтүкне тамашачыда балалар да бик ярата башладылар. Аны популярлаштырырга кирәк иде менә. Күбрәк шушы уенчыкларны эшләп, спектакльне күрсәтеп, зур күләмдә шундый хыял бар. Безнең студияда укый торган 33 бала хәзер шушы Ленин филиалында име. Раил, араларында шуның хәтле, ничек дип әйтим, табигатьтән бик зур талантлы салган балалар бар. Табигать салган ни? Шәһәр балалары бит асфальт арасында туып үскән. Әле телефоннан аерып аларны алуы иң мөһиме. Беренчедән, әлбәттә, әти-әниләренә зур рәхмәт әйтергә кирәк име. Аларның гаиләдә булган мөхит, гаилә тәрбиясе бик каты, көчле, әйбәт. Һәм шул балалар безгә килеп, без бит инде аларны кастинг буенча 110 кешедән сайлап алдык, 33 бала. Алар хәзер йөриләр, берсе дә китмәде безнең филиалдан, барысы да торалар. Хәзер инде чират килә башлады, шалтыратулар бик күп, ничек ләгергә мөмкин, ничек укытырга мөмкин балаларны, талантлы балалар күп бит, үсәләр. Алга таба да Алла бирсә, шушы Апуш театрының студияләре тагын ачылыр, тагын укытырлар дип өметләнәм. Менә эшлибез, киләсе елга сезонны быел яптык, киләсе елга тагын яңа премьера әзерләргә исәп. Бу чыннан да менә татарча белгән балалар гына киләме биргә? Аларның татар теленә мөнәсәбәте ничек? Алар татар телендә горурланып сөйләшәләр. Менә мин шундый заманда үстем, 80-нче елларда име. Мин каядыр транспортта баргандамы, базарга чыксамы, кибеткә чыксамы, мин авызымны ачырга ояла идем, курка идем. Чөнки ул горурлык түгел дип әйтсәң, кимсетәләр иде. Кычкырып, авызны ачып кимсетәләр иде. Мәктәптә дә шулай, нишләптер Зульфия исеменә дә нишләптер миңа Зуля дияләр иде. Зуля да булмасаннар, Зоя, Зина. Менә үзгәртәләр, татар исемнәрен рус сүзләренә, рус исемнәренә үзгәртәләр. Шундый чорда үстем мин име. Хәзерге менә безнең Апушка йөри торган балалар, алар гел татарча гына сөйләшәләр. Менә гел татарча сөйләшәләр. Мин кайчаннан бирле әйтеп киләм, беләсеңме, менә гаилә эчендә татарча сөйләшә торган әти-әниләр балалар белән татарча менә шул гаиләләргә аларга премия бирергә кирәк. Аларга ниндидер ачырга кирәк программа. Менә син гаилә эчендә телеңне саклыйсың икән, балаларга күчерәсең икән шул татарча сөйләшүне, балалар белән бергә сөйләшеп, һәм шул гаилә эчендә татар сәнгатен, татар милләтен горурланып үстерәсең икән балаларыңны, ул гаиләләргә ниндидер кирәк, поддержка кирәк.
Хөкүмәт тарафыннан. Чөнки ул зур эш бит. Зур, ә башкача булмый. Менә мәктәпләрдә тыйдылар, монда тыялар, тегеләй тыялар, ә гаилә эшенә кереп беркем дә тыя алмый. Ул безнең бер ниндидер ысул. Хәйләкәрме ул, ничекме ул, но гаилә эшендә үстереп була. Гаилә кечкенә генә дәүләт дибез, менә сезнең дәүләтнең теле кайсы тел? Кайсы дәүләтнең? Сезнең гаилә дәүләте. Безнең гаиләдәме? Безнең гаиләдә татарча сөйләшәбез, Раил. Әйе. Улым да татарча сөйләшә, ирем дә, кызым да, без өйдә гел татарча сөйләшергә тырышабыз. Шулай. Безнең Китап ФМ хәзер мин өйдә керүгә үк Китап ФМны да кабызам мин. Аннары менә безнең бөтен каналлар татар радио каналлары. Бөтен сәрәттән килә. Монсын чиратка куя, былай тыңлыйбыз, тегеләй тыңлыйбыз. Менә бу бик әйбәт күренеш, матур күренеш. Бик зур рәхмәт яусын. Шушы студияга килгән өчен, фикерләр белән бүлешкән өчен. Әлбәттә, сөйләшер сүзләр бик күп, ләкин инде тапшыруыбызның вакыты шикле. Һәм инде тагын бер кат без барлык тыңлаучыларыбызны сезнең бәйрәмне уртаклашырга дип чакырабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Чакырганыгыз өчен рәхмәт. Һәр вакыттагыча мин татар милләте өчен, татар сәнгате өчен тырышып, Алла бирсә тырышып эшләргә насыйп булсын. Тагын да 50 яшь ул күп түгел. Яңгыраттык санын. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәм инде 19 июнь көнне 18:30 Тинчурин театрында Туфан Миңнуллинның Нәзер әсәре буенча куелган спектакльне карарга һәм Татарстанның халык артисты Зөлфия Вәлиеваны юбилее белән котларга рәхим итегез, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Бүгенгә сау булыгыз. Хәерле имин көннәр сезгә.